Яшьләр кадрлар резервы. Бу башкарма хакимият органнарында граждан хезмәте вазифасына билгеләү өчен перспективалы кадрлар сайлап алу һәм әзерләү. Алар карамагындагы дәүләт учрежденияләренә эшкә урнаштыру өчен. Шулай ук киләчәктә эшчәнлекнең барлык өлкәләрендә дә киң таралыш булачак. Актаныш районы кадрлар резервын әзерләү кысаларында 20 елның 24-ннән 26 январына яшьләр форумы узачак дип планлаштырабыз. Ул безнең яшьләр форумы бүләк лагерендә уздырырга планлаштырабыз. Безнең партнерлар монда булачак. Безнең белән бергә бер элемтәдә Общественный палата Республики Татарстан, Министерство по делам молодежи Республики Татарстан, Аграрное молодежное объединение, Академия творческой молодежи, Фонд поддержки предпринимательства һәм Иннополистан лицей вәкилләре дә катнашырга теләк белдерделәр. Форум кысаларында без районның уңышлы предприятиеләрендә, хуҗалыкларында, оешмаларда булачакбыз һәм аларның эшчәнлеге белән танышачакбыз. Шулай ук безнең яшьләр эшләре буенча министр Дамир Фаттахов чыгышы планлаштырыла. Иҗади яшьләр академиясе лекторлары чыгышлары һәм тәҗрибә белән уртаклашулар, лекциялар үткәреләчәк. Татарстан Республикасының эшкуарлыкка ярдәм итү фонды интерактив уеннар тәкъдим итәбез дип мөрәҗәгать белән чыктылар. Шәхси нәтиҗәлекне үстерүгә, максатчыллыкны үстерүгә, команда белән эшләү өчен тренинглар үткәреләчәк. Форумда катнашучылар идарә өлкәсендә проект эшләрен башкаралар һәм белемнәрне комплекслы бәяләү узачаклар инде. Шул барысы бер 50-60 кеше сайланып алыр дип планлаштырабыз. Шулардан 10 финалисттан артмай гына 10 финалистны сайлап алып, аларны кадрлар резервына кертеп, шулай ук үстерү максатыннан төрле уку йортларына җибәрү планлаштырыла. Шул кысалар шунда катнашыр өчен 35 яшы тулмаган специалист булу кирәк. Институтта 4-5 курста укыган студент булса да ярый. Шулай ук безнең Актаныш муниципаль район киләчәк тормышында туган ягыбыз белән бәйләргә теләгән, югары омтылышлы, лидерлык сәләтенә ия яшьләрне яшь кадрлар резервына проектына катнашырга чакырабыз. Катнашыр өчен безнең Актанышның муниципаль районы сайтында Жин районы дигән вкладкасында безнең туры ссылка бар. Кадровый резерв Актанышского района дигән вкладкада кирип, туры сайтка ссылка була шунда, кадровый резерв Актанышского района. Шунда регистрация үтеп, үзе турында анкета тутырып һәм 5 минутка кадәр үзе турында видео презентация бирсә, шул уже безнең форумда катнашучы буларак уже теркәлү булачак инде. Шуны без 20 январьга кадәр көтеп калабыз. Бу сайт уже эшләй башлады безнең. Шуңа үзегезнең кул астында хөрмәтле җитәкчеләр, үзләрегезнең кул астындагы яшь кадрларыгыз булса, аларга җиткерегез. Без ачык аларны кабул итәргә. Рәхмәт. Сорауларыгыз. Муса, сораулар кемдә? Буңа ситтә эшләп йөрүче яшьләрдә катнаша аламы? Актаныш районында Менә пропискасы булмайча да ситтә. Пропискасы ситтә буламы? Ну ситтә эшләп йөри. Ну, монда кайтырга мөмкин дирәгә. Безнең Актаныш кешене. Алар безнекеләр билгеле. Безнекеләр ситтә эшләр. Катнашсыннар. Катнашсыннар. Хорошо, безнең условиясы шундай инде бар. Бездә Актаныш районында киләчәктә бездә эшләү планлаштырылган. Понятно, улетен монда үтәйгән, значит, монда Кирәле безне тартырган бар, кызыксынып китәргә. Катнашсыннар. Көттегез алар. Алар безнеке Актанышталар бар. Танкымдан инде сорау.
Ede papatat sitiga bu proyekt namoşto Alşukar Peter agar da distribütörün biz bunlar finalda olanın her şu strese var yerden bir teşekkür stajyerak kutargada Allah koylarga civargan mümkün misalan indi de papat olgan ya bizden bir 15 işte 20 yıl başladı. Anda sıklar şunda aralar benim türlü ülkelerde özlerine ko'rsatib keladi o'zlarini ko'rsatib keladilar shunga ko'ra ana natijasi bo'lmay qolmaydi. Shu o'yinimda ko'pmadir majburiy davr boshliqlarida voy har o'zingizdan minimum birni hazırlarsınız yıllıktan. Uyuşma предприятиелерде вайти тaqdim etiriz. Bunda ko'pmadir ko'lamda endi administrativ metod bilan da yuboririz yoshlarni. Ayda biz ular bilan birga uchrashib shuni boshlab yuboraylik.